Дәвам итәбез. 767 нче хәдис. Ган Әби Хурайрата радияллаһу анху марфуан. Абу Хурайра хәбәр итә, Аллаһ аннан разый булсын, пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям, "Ла тахтассу ләйләтәл җумгати би кыямин мин бәйнил ләяли." Җомга көнен генә төнге кыям торыр өчен, ниндидер гыйбадәтләр ясар өчен җомга төнен генә сайлап алмагыз, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Вала Вала тахуссу яумал җумгати бисиямин мин бәйни әйям. Шулай ук җомга көнен генә махсус ураза тотыр өчен сайлап алырга ярамый башка көннәрдән аерма аерма аермачарак. Аермача буларак. Илля ан якуна фи саумин ясумуху ахадукум. Я инде бар тик аның җомга көне ул гел тоткан ураза көненә генә туры килмәсә. Ул гел тоткан ураза көненә генә туры килмәсә. Таип. Шейх әйтә, Әл-хадис далла галя нахьи ган тахсиси ләйләтил җумгати би кыями дуне саири ләялил усбу. Таип, бу аңлашыла. Ягъни, э, кайбер кешеләр чыннан да җомга көнен без барыбыз да җомга көненең фазыйләтен беләбез. Ягъни иң атна эчендә иң яхшы көн нинди көн? Җомга көне. Һәм кайбер кеше шушы көнне генә махсус кыямул ләйл тора. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел. Ягъни җомга көненең төнен башка көннәрдән аерырга кирәк түгел. Мәсәлән, башка көннәрдә син мәсәлән ике рәкәгать кенә укыйсың, җомга көнен дүрт рәкәгать укыйсың. Бу дөрес түгел. Ничек башка көннәрдә укыйсың, җомга көнендә нәкъ шулай укы. Ягъни кайбер кеше ураза тотырга мөмкин. Юк, кирәк түгел. Бу шушы җомга көнен сайлап. Алай ярамый. Әгәр дә син мәсәлән Э, атнаның өч көнендә атнаның уртасында өч көн ураза тотасың икән мәсәлән уртасында син һәм гел тотасың икән һәм шул өч көн җомга көненә туры килсә димәк сиңа җомга көне тотарга тотарга ярый мәсәлән зулхиҗа аеның ун көнен тотасың беренче ун көнен тотасың җомга көненә туры килә тотарга ярый э, әмма дә ләкин җомга көнен генә махсус ураза тоту өчен ягъни кыямул ләйл өчен сайлап алырга ярамый аллаһу әгъләм.